Районда бу уку йылында старт алган Аулак и проекты кысаларында узды әлеге очрашу. Чарага татар теле һәм әдәбияты укытучылары, китапханәчеләр дә чакырылган иде. Кунаклар иң элек Мөслимнән алган тәэсирләре белән уртаклашты. Мөслим бөтенләй үзгәргән. Ниндидер бер төзек шәһәр сымак күзгә күренеп шәһәрләште. Мөслимдә бик мотор төзелешләр бара, гаҗәп үзгәрешләр. Бу инде сезнең җитәкчедән тора дип уйлыйм. Язучылар барыннан да элек Мөслимдә татар рухының, татар теленең саклануына игътибар иткән. Чөнки ана теле язмышы һәм милләтнең киләчәге каләм ияләрендә бердәй борчый. Мәктәпләрдә татар теле һәм әдәбияты дәресләре кимү, балаларыбызда үз ана телләренә мәхәббәт сүрлү, әдәбиятыбызның киләчәге турында уйланырга мәҗбүр итә. Мәктәпләрдә нәрсә күренә? Балалар әлеге бөтенләй телне онытып бетермәгәннәр дип санадым мин. Бөтенләй татар дөньясына караган бик күп чаралар күренә. Һәм бу мәсьәләдә Мөслим шактый алда бара дип саныйм мин. Бирешми, үзебезнең бу афәткә каршы бирешми инде. Мөслимдә татар рухы бар. Татарның теге борынгыдан килгән гореф-гадәтләре күзгә күренеп тора бит инде. Ул балаларның сөйләшә суларын ишетеп, әлбәттә күңелдә өмет уяна. Без үлә торган халык түгел. Әдипләрне әдәби мәйданга яшьләрнең аз килүе дә борчый. Нәкъ менә халкы алдында җаваплылык хисе тойган, йөрәгендә татар ялкыны дөрләгән яшьләр әдәбиятта буыннар чылбырының ныклыгын тәэмин итәчәк диялар. Яшьләр әлбәттә булырга тиеш һәм алар бар да, аларның күбесе кызлар әлбәттә. Егетләр бик сирәк килә, җаваплылык хисе тоеп, йөрәгендә татар ялкыны дөрләгән яшьләрнең әдәбиятка килүенә мин ышанам. Бүген бернинди дә мәгънә салынмаган әдәби әсәрләрнең бер артлы китап булып басылуы да борчый язучыларны. Әсәрләрне фильтр аша үткәрергә кирәк дигән фикердә әдипләр. Балаларla turmuşta birisi bireyversiyle de yola çıkar kitap 100 bitlik. Eğer de məğne salıp olmuşu bizlik dili soğatırgan yok. Dili soğukkan sonra şopa kitap çıkara başlasan. Ben sizlerini görürsünüz kitapxanaçılar. Nilerde okutuşlar. Bulay edebiyat var almay. Ona ezgine filtre aşağı ütkere gerek. Район башлыгы Рамил Муллин балага үз ана теленә мәхәббәт гаиләдә, балалар бакчасында һәм алга таба мәктәптә тәрбияләнергә тиеш дип ассызыклады. Милләтебезнең киләчәге бүгенге укытучылар, тәрбиячеләр һәм ата-аналар кулында дип белдерде ул. Яшьләре моны аңларга тиеш. Бүген Татарстанда яшим икән, әгәр дә минидер үсеш өмет итәм икән, әгәр дә мин бүген җитәкчелек яисә бизнеста, яисә башка җирдә үсешемне өмет итәм икән, әлбәттә мин бу телне белергә тиеш дигән, аның асылда салынырга тиеш күңелдән шушы фикер. Шул булса, алхамдулилла, минем фикерем шул, ул телдә сакланыр, милләттә сакланыр. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.